Китапханәләр кешеләрне белем, әдәби сәнгать, тарих, мәдәният һәм гади кешелек дөньясына кечкенәдән үк алып керәләр. Бүгенге көндә китапханәче булып эшләү өчен зур тырышлык кирәк. Яшәешебезгә заманча технологиялар һәм яңа мөмкинлекләр күбрәк үтеп кергән саен, китап, газет, журнал укучылар кими бара. Әмма халыкның бер өлеше барыбер китапка тартыла. Бүген район авылларында 27 китапханә исәпләнә. Китапханәләрдә 500-гә якын кеше хезмәт куя. Китапханәләр белән Ойсылу Мадиярова җитәкчелек итә. Безнең район, Мөслим районының китапханәсе барлык Татарстаныбызда инде китапханәләргә үрнәк булырдай китапханәбез бар. Без моның белән бик горурланабыз. Бүгенге көндә барлыгы 29 китапханә районыбызга халыкка хезмәт күрсәтә. Бу 27 авыл һәм үзебезнең инде балалар китапханәсе, үзе китапханә, интернет челтәренә инде тоташтырылган интернетларыбыз бушка барсы да интерактив оборудованиелар кайтты. Район үзәк китапханәсендә бүген өлкәннәр һәм балалар китапханәсе методик комплектлаштыру бүлекләре эшли. Өлкәннәр китапханәсендә 60 меңнән артык китап фонды бар. 4 меңнән артык укучы исәпләнә. Җәй көне китап укучыларның саны тагын да арта ди китапханәчеләр. Халыкка хезмәт күрсәтү бүлегенә безнең абонемент, китап саклау бүлеге һәм уку залы керә. Безнең инде өлкәннәребез, яшьләребез бик яратып китапханәгә йөриләр. Китапханәдә безнең бик күп төрле газета, журналлар кайтарыла. Аларны инде килеп утырып уку мөмкинлеге дә бар. Төрле чаралар үткәрәбез. Өлкәннәр белән, яшьләребез белән, мәктәп укучылары белән, картлар йорты белән бик актив элемтәдә торабыз. Коррекция мәктәбе белән дә. Балалар китапханәсе үзенең уникальлыгы интерактив уеннарга, кызыклы техник чараларга бай булуы белән аерылып тора. Китапханәдә 22 меңнән артык китап исәпләнә. Китап укучы балаларның да саны аз түгел. Көн саен мәктәптән кайткач китапханәгә килүче укучылар байтак. Безнең балалар китапханәсендә төрле түгәрәкләр эшләп килә. Серле йомгак, бәхетле балачак булып эшли, китап табып эшли. Балалар укудан кайту белән шушында җыелып киләләр, шушында эшләр эшлиләр, төрле уеннар уйныйлар. Түгәрәкләрдә эшләгәннән соң бергәләшеп чәйләр эчәбез. Бездә бик күңелле. Аннан соң бездә интерактив такта бар, комлык бар, анда уйныйлар. Китапханәнең комплектлаштыру бүлегендә 3 кеше хезмәт куя. Биредә яңа кайткан китапларны исәпкә алалар, аларга кирәкле информацияны беркетү эшләрен башкаралар. Безнең китап эшкәртү бүлегенең төп бурычы яңа кайткан китапларны фондка кертеп, районыбыз китапханәләренә тарату. Узган ел инде безгә 3 меңнән артык китап кайтты. Шулар эшкәртелеп район китапханәләренә таратылды. Аннан соң 52 исемдәге газета, журналлар яздырдык. Район китапханәчеләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен йөзаклыгы һәм матур хезмәтләре белән каршы алалар. Район күләмендә узучы барлык чараларда иң беренчеләрдән булып катнашучы, өмәләрдә һәм башка иҗтимагый эшләрдә актив эшләүчеләр дә сез китапханәчеләр. Китапханәче хезмәте тыйнак та, шул ук вакытта горурлану хисләре тудыручы да хезмәт. Хезмәтегез белән һәрвакыт шулай кешеләргә шатлык һәм матурлык өләшеп эшләргә насыйп булсын. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.